Алтын су көз бар җиһанны муллыкка, сихри бер тынлыкка уратып алган мәлдә, нәкъ 60 ел элек, ул вакытта эшчеләр бистәсе булган Азнакайда ачык йөзле бер кызчык дөньяга аваз сала. Кояш нурлары кебек ефәк чәчле, әнисенең ныклы терәге булган Резида буй җиткерә, гомерлек мәхәббәтен Рамилне очрата. Укытучы һөнәрен үзләштергән яшь белгеч берникадәр вакыт туган каласының данлыклы беренче мәктәбендә укыта. Шул арада бәхетле яшь гаиләдә берсе артыннан берсе бик тә игелекле, акыллы балалар Булат, Алина, Салават үсеп киләләр. Соңрак үзе дә уйламаган җирдән Резида Хәбиповна район газетасы редакциясенә эшкә юллана. Һәм менә инде 2 дистәгә якын еллар дәвамында шушында намуслы хезмәтен куя. Татар теленнән русчага тәрҗемә эше ныклы белем белән беррәттән аеруча төгәллекне дә таләп итүче хезмәт ул. Остазлары кул астында туплаган тормыш тәҗрибәсе хезмәттәшебезне бүгенге көндә ихтирамга лаек белгеч, киң күңелле, кыен чакларда терәк булырдай тугры дус, ә гаиләсендә үтә дә игътибарлы, кайгыртучан, үрнәк әни һәм әби итә. Хөрмәтле Резида Хәбиповна, матур юбилеегыз көнендә сезгә иң ихлас теләкләребезне юллыйбыз. Исәнлектә, саулыкта, хезмәтегезнең татлы җимешләрен җыеп һәм яңа үрләргә омтылып, якыннарыгызның кадер-хөрмәтен тоеп, балаларыгыз, кияү киленнәрегез, оныкларыгызның уңышларына сөенеп, яшәргә язсын сезгә. Без телибез сезгә озын гомер, шатлыкларның иң олысын, көннәрнең дә бәхетлесен генә, ә гомернең якты, нурлысын.